Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Яңа ел бәйрәмнәрендә Роспотребнадзор хезмәткәрләре үз эшен дәвам итте. Әмма шәһәр мэры аларның хезмәтләреннән канәгать түгел, моның сәбәбе нидә? Янгыннар, урлаулар, имгәнүләр, яңа ел бәйрәмнәрендә шулда нинди фаҗигалар булган? Шәһәрдә коронавирус белән хәл элеккечә киренке кала. Яңа ел бәйрәмнәрендә Роспотребнадзор хезмәткәрләре социаль учреждениеларына, шулай ук җәмәгать туклану йортларын COVID-19-га каршы чараларны үтәүгә тикшерүне дәвам итте. Әмма шәһәр мэры Наил Мәгъдиев ведомство хезмәткәрләренең эше белән канәгать түгел. Моның сәбәбе нидә? Хәбәрчебез ачыклады. Яңа ел бәйрәмнәрендә Роспотребнадзор хезмәткәрләре административ карарлардан качарга тырыштылар һәм кисәтүләр белән шикләнде. Бу хакта аппарат киңәшмәсендә шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев хәбәр итте. Ул белгечләрнең кешеләр күпләп җыела торган урыннарда эшләүләрен, социаль учреждениеларда, шулай ук җәмәгать туклануы йортларында COVID-19-га каршы чараларның үтәлешен контрольдә тотуларын, әмма закон бозучыларны штрафка тартмауларын аңлатты. В основном мероприятия соблюдаются, мы не стали портить новогоднее настроение людям, в основном ограничивались мерами профилактики, предупреждения. Әмма мондый эш шәһәр мэрын борчый. Наил Мәгъдиев сүзләренә караганда коронавирус бәйрәм ялларына китмәгән, димәк, бернинди йомшаклык булырга тиеш түгел. Но это не должно быть признаком того, что ситуация улучшилась. Она же не улучшилась, Ильгизар Габдулхаликович. Требования есть требования. Это как обычно, но правила дорожного движения в новогодние праздники же не меняются. Красный свет светофора, он остается и в праздничные дни. Наил Мәгъдиев таләпләр планкасын киметмәскә чакырды. Шәһәр мэры Роспотребнадзор вәкилләреннән үз эшләренә принципиаль карауларын сорады. Чөнки пандемия белән көрәш дәвам итә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны тотрыклы, чирләүчеләр саны бераз кимегән, әмма коронавируска бәйле чикләү чаралары үз көчендә кала дип хәбәр итте Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин. Яңа елга багышланган чаралар дәвам итә, тынычланырга ярамый. Барлык чаралар профилактика һәм санитар таләпләр буенча оештырылырга тиеш дип ассызыклады ул. Шулай ук премьер-министр эпидемиягә каршы чараларны үтәүне тикшерү буенча рейдлар дәвам итәргә чакырды. Коронавируска бәйле вазгыять бераз яхшырса да, тынычланырга иртә әле. Шуңа күрә эшчәнлекне элеккеге режимда дәвам итәбез, диде Алексей Песошин. Янгыннар, урлаулар, имгәнүләр. Яңа ел бәйрәмендә шулда бик күп һәлакәтләр булды. Ярдәм сорап төрле травмалар белән 110 кеше мөрәҗәгать иткән. Барлыгы медиклар 5036 чакыру хезмәте күрсәткән. Шуларның күбесе ОРВИ, йөрәк авырулары һәм көнкүреш травмалары аркасында белгечләргә мөрәҗәгать иткәннәр. Бәйрәмнәрдә нинди вакыйгалар булганын безнең хәбәрчебез ачыклады. Яңа ел төне янгын вакыйгалары белән истә калды. Бер юлы 2 янгын чыкты. ГЭС бистәсендә 3 номерлы йортның 7 катында фатир яна. 3 кеше, шул исәптән бала да эвакуацияләнде. Тик бу янгында корбаннар булмаса, 36 да 7 дә 2 йорты янгынында 38 яшьлек ир-ат һәлак булган. 2 очракта да янгынның якынча сәбәбе ут белән саксыз эш итү дип хәбәр иттеләр Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында. 1 января 2022 года произошел пожар в квартире жилого дома по адресу Новый город 3672. В результате пожара погиб мужчина 1983 года рождения. Предварительной причиной пожара послужила неосторожность при курении. Гадәттән тыш хәлсез дә булмады. 4 январда 62 комплекста йөрәк өлкәсендә пычак ярасы булган 52 яшьлек хатын-кыз табыла. Шаллылыны хастаханәгә салалар, тик кызганычка каршы аны коткарып кала алмыйлар. Ул аңына килмичә вафат була. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан возбуждено уголовное дело по статье убийства. По подозрению в совершении преступления задержан 31-летний сосед потерпевшей. В настоящее время следствием установлено, что подозреваемый с супругой пришел в гости к потерпевшей. В ходе распития спиртных напитков между ним и находившимися в квартире лицами произошел конфликт на почве личных неприязненных отношений. Яңа ел бәйрәмнәрендә берничә урлау очрагында булган, полициягә гариза белән 2 хатын-кыз мөрәҗәгать итте. Берсе чәшкә тунсыз калса, икенчесенең телевизорын урлыйлар. Тагын 2 ир-ат зоокибеттән попугай урлаганнар. С помощью системы видеонаблюдения «Безопасный город» сотрудники полиции установили подозреваемого в совершении кражи попугая. 34-летний
Челнинц был задержан. После проведения всех процессуальных действий будет возбуждено уголовное дело по соответствующей статье Уголовного кодекса Российской Федерации. Тагын бер вакыйга ГЭС бистәсенең 4-нче комплексында булды. Бирдә 3-нче кат тәрәзәсеннән бала егылып төшә. 1 яшьлек сабыйны хастаханәгә илтәләр. Бәхеткә каршы ул җиңелчә генә тән җәрәхәтләре ала. Полиция әлеге вакыйганың нечкәлекләрен һәм шартларын ачыклый. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Россиянең күп кенә төбәкләрендә ОСАГО кыйммәтләнде. Әйтик, кайбер төбәкләрдә ул 2%-тан 36%-ка кадәр артты. Моннан тыш төп тариф та 10%-ка күтәрелде. Мондый кискен үзгәрешләр Центробанк белән билгеләнде. Машина йөртүчеләр өчен хәзер тариф 2224 сумнан 5680 сумга кадәр. Шул суммадан чыгып, иминләштерү компанияләре һәр машина йөртүчегә индивидуаль ОСАГО бәясен билгеләячәк. Компаниядан да тора, әлбәттә, нинди компания сайлыйсыз, шунысы булачак. Бәяләр, әгәр дә сезнең машина, прописка, нинди скидкаларыгыз бар, бөтенесе шулай ук кала. Һәм бөтенесен инде учитывать ителәчәк. Әлбәттә, әгәр дә сезнең стажыгыз юк икән, әгәр дә сез әле моңарчы права алдыгыз гына, сезнең әлбәттә бәя бик шиз булмый. Стажы аз булган яшь автомобиль йөртүчеләргә һәм таксистларга максималь ставка буенча түләргә туры киләчәк. Инде 10 ел эчендә бер тапкырда юл транспорт һәлакәтенә очрамаган машина йөртүчеләргә киресенчә тарифлар киметеләчәк. Бер тапкыр акчалата түләүне Россиядә туган һәр бер бала өчен биреләчәк. 2022 елның 1 февралыннан мондый бер тапкыр бирелә торган пособиянең күләме артачак. Ул инде 19981 сумга җитәчәк, ягъни дөньяга килгән һәр бер бала өчен ата-аналарга 20000 сум түләячәкләр. Белгечләр сүзләренчә, мондый түләү гаилә керемнәре дәрәҗәсенә бәйле түгел һәм теләсә кайсы Россия төбәгендәге яшәүче барлык ата-аналарга да тиеш. Аерым ярдәмнең үзен рәсмиләштерүдә генә, әгәр баланың әнисе бала тапканчы рәсми эшләгән икән, аңа акчаны рәсмиләштерү өчен үз эш бирүчесенә мөрәҗәгать итәргә туры киләчәк. Әгәр дә гаилә бер кайда да рәсми рәвештә эшләмәсә, аларга социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать итәргә туры киләчәк. Без сезнең исегезгә төшерәбез, коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны арта. Прививка ясатырга ашыгыз. Чөнки ул вирусны юктырмас өчен иң ышанычлы ысул. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. С 9 по 16 января в ВЦ «Экспокама» распродажа шуб и головных уборов. Женские и мужские дубленки. Акция «Принеси старую шубу и получи скидку на новую».